Освенцимдагы бірінші концлагер 1940 елның майында түзілі. Лагерда герметик камераларға отырту, очлықтан интектіру газ камералары қолланыла. Медицина бойынша тәжірибе һәм сынаулар өткәрелә. Крематориялар эшли. Аушвиц иң ире һәм иң озак эшләгән нацист лагерьларының берсе, шуңа да ул Холокостның төп символларыннан берсе булып исәпләнә. Совет гаскәрләре лагерьне азат иткән көн 1945 елның 27 гыйнвары Холокост корбаннарын искә алу көне буларак билгеләп үтелә. В основе безнең лежит нетерпимость по каким-то либо признакам. Ул тарихта да бар я, элек һәм ул булачакта. Аның белән көрәшергә кирәк нинди ысуллар белән, менә шушындый хотя бы бездән килгәнчә шушы музей дәресләре буенча хотя бы. 16 гыйнвардан 31-нә кадәр Россиядә ел сайын Холокост корбаннарын искә алу атнасы уза. Шул уңайдан Мөслимдәге батырлар йортында музей дәресләре, экскурсиялары оештырылды. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбенең 9-нчы сыйныф укучылары тарих дәресен музейда үткәрде. Туган як музееның фәнни хезмәткәре Равил Тимкин укучыларга Холокостның мәгънәсен аңлатты. Освенцим лагере нацистлар алып барган геноцид турында сөйләде. Егетләр кызыксынуларын яшермәде, сорауларын да бирде, фикерләрен дә җиткерде. Нацистларның эшәкелеге турында белдек, ничек алар үзләренең концлагерларында еврейларны, бүтән халыкларны вафат итүләрен белдек. Үзебезгә вывод ясак, что мондай аркаватламасын. Фашизм һәм капитализмның бер-ике чарларына тартылмаска дигән үземә урак алдым бу дәрестән. Шушы хәрәкәт турында китаплар белән таныштырды. Бик куркыныч саннар әйтте. 6 миллионнан артык еврей дип менә аларны ничек җәзалап үтерүләре турында. Минем укучыларыма бу бик үтемле булды дип уйлыйм мин. Алар сораулар бирделәр һәм күңелләрендә бик озак калыр һәм алар аны менә булдырмас өчен үзләренең көченнән килгәнен барсында эшләрләр дип ышанам. Балалардан соң музейга өлкәннәр килде. Батырлар йортында көн дәвамында әлеге темага лекциялар, экскурсиялар оештырылды. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.